Кедр, карагай, Европа шыршысы безнең якларда үсә торган агачлар түгел, әмма даими урман питомнигында эшләүчеләр алай диеп уйламый. Биредә әлеге агач үсентеләре тигез рәтләрдә тезелеп киткән. Үткән ел питомникта ак шыршы утыртканнар. Елына миллионга якын үсемтәләр чыга. Әзерләп торабыз инде, иң әзендә. Урманда утыртабыз, күбесенчә үзебезнең нигә китә инде. Аннарсын шәһәргә, озеленениегә, шулай кешеләр дә сырый, кешеләр инде күбесенчә балан миләш сырынды, жер нине утыртырга дип. Биредә эшләр май башыннан ук тотына, шуны әйтергә кирәк, хезмәт җиңелләрдән түгел. Җир сөрү эшләрен, үсентеләрне утыртуны техника башкарса, утаганда кул хезмәтеннән башка булмый. Рәт араларында чиста. Утау эшләрен хатын-кызлар башкара. Өчесе дә алар питомникта күптәннән эшли. Хезмәт авыр булса да, күтәренке күңел белән яратып башкарабыз диялар. Сердце радуется, конечно, когда... Питомник чиста каралган булса күңел сөенә, үсентеләр яхшы үссә куаныч. Беренче эш ырлык салудан башлана. Ырлыклык материалны үзебез әзерлибез, яисә сатып алабыз. Аннан чәчү тотына, язын үсентеләрне казып чыгарабыз. Соңыннан җәй буена утлыйбыз. Восход участок урманчылыгына караган питомникның гомуми мәйданы 5 гектардан артып китә. Биредә кедрны ырлыктан үстерәләр. Кәрҗин үрү өчен талларны күрше тирә районнардан килеп алалар. Мамыксыз туполлар шәһәрне яшелләндерү өчен үстерелә. Алар кешеләрдә аллергия тудырмый. Кайын чыбыкчадан кедр үсентесе ырлыктан үрчетелә. Утырту материалларын питомникта үзләре әзерлиләр. Кизгә таба 2 яшьлек үсемтәләрне подрезка ясыйбыз. Язга чыкканда җиңгеләр җылкысын дип, тамырлары тирәнгә киткәннеке. Ырлык җыябыз, ырлык үзебез имәннекен, кайынныкын җыябыз. Тан балан, миләш, юкә ырлыгы җыябыз. Кизгә кергәч, иң беренче кайын ырлыгы чәчәбез. Калгандарын инде язга калдырабыз. Имәннекен тан кискене чәчәбез. Елына шыршыларны 20 килога якын чәчәбез. Имән 500 кило, кайын шул 30-60 анда йөзгә кадәр инде. Опять-таки нигә карап күпме посадочный материал 2 алданкы елга кирәк буласын санап инде. Шунырга карап саныйбыз. Санап җыябыз инде. Питомник 42 ел дәвамында эшләп килә. Хәзерге вакытта биредә кышкы сезонга әзерлек эшләре бара. Шитларны җыеп чыгабыз, аларны урнаштырабыз инде. Бу яз көне чәчкән үсемтәләрсенә шит куябыз, кояш ашамасын дип, кояш киптереп җибәрмәсен дип инде, ишыкта торсын дип, яхшылап тишелеп чыксын, дым кипмәсен дип җирдән. Шуларны җыеп чыгабыз. Кайынга инде җир әзерләп куябыз. Тиздән менә шушы тал агачын кисә башлаячаклар. Кәрҗин үрүчеләр өчен махсус үстерелә ул. Күрше тирә-як районнарда әлеге һөнәрчелек белән шөгыльләнүчеләр питомникка килеп, аны бик теләп сатып алалар. Питомник территориясендә 15-кә якын төр агач үсентеләре утыртылган. Үзебезнең җирлектә булгач салкыннарга чыдам, безнең туфракта тиз яраклашып үсеп китәчәкләр. Тиздән шәһәребезне Европа чыршысы, Себер карагае бизәр мөгаен.